Гөлсинә Галимуллина. Тау җылысы. Санаулы көн тиз үтте. Ясминә белән Гөлстанны каршы алырга аэропортка Алин үзе генә китте. Иң кадерле кешеләрен Җиһаниянең бәлеш пешереп, милли ризыкларыбыз белән каршы аласы килде. Соңгы вакытларда Алин аны дулкынлана торган урыннарга йөртергә дә тырышмый. Балага зыяны булырга мөмкин дип хатынын үзенчә сакларга тырыша. Җиһания вак итеп ит, бәрәңге, суган турады. Күңеле белән бу бәлеш бик тәмле булырга тиеш дип тырышып ясады. Тышлыгын да әнисенекенә охшатып матур итеп бирде. Кияү белән кызы яши торган яңа йортның капкасыннан атлап керүгә Гөлстанның күзеннән шатлык яше тәгәрәп төште. Ишек алды табигатьнең үзе. Тик аның төзелеше генә безнең яктагыларга охшамаган. Бөтенләй башкача икән монда. Ана күңеле аша иң беренче булып шушы уй сызылып узды. Дәвәнисенең уйларын Ясминә кычкырып әйтте. Европада ишегаллары бөтенләй башкача име дәвәнием? Теге өйләре кечерәк кенә иде, ә монысы нинди зур. Аллаһым, Раббым, исән сау яшәргә насыйп ит. Гөлстан белән Ясминә үзара сөйләшеп ишеккә якынлашканчы, Ален чемоданнарын өйгә кертте. Тирә-якка бәлешнең хуш исе таралган. Биленә алъяпкыч, башына яулык япкан хуҗабикә зур кунакларны ишекне төбенә кадәр ачып каршы алды. Балам, бәгыр кисәгем дип Гөлстан кызын кочагына алды. Җиһания кулын Ясминәгә сузды. Өч буын хатын-кыз бер-берсенә сыенып йөрәк җылыларын бүлеште. Җиһания Ясминә кулында читлек эчендәге ак песи күргәч, гаҗәпләнеп карап торды. "Абау, бу нинди песи?" дип сорады. "Минем Фауст." Ясминә аны кая куярга белмичә аптырап торды да почмакка илтеп куйды. Җиһаниянең йөзендәге гаҗәпләнүе әле һаман дәвам итте. "Нигә монда алып килдең? Әгәр дә укырга керсәм, ул миңа иптәш булачак. Укырга керә алмасам, бергә кайтып китәбез. Шулай бит, Фауст?" Песие дә өйрәтелгән диярсең, башын иеп куйды. Җиһания песи темасын бер читкә куйды. Әнисе белән кызына үзләренең бүлмәсен күрсәтте. "Юлдан килгән киемнәрегезне алыштырыгыз, бит кулларыгызны юыгыз да бәлеш ашыйбыз", диде. Өстәл янында Гөлстан кызы белән кияүнә күңелендә җыйналган сорауларына җаваплар алды. Ясминәнең Европада нинди һөнәргә укырга теләү белән кызыксындылар. "Хыялым икътисади белем алу. Иртәгә үк Брюссель университетына документларыңны тапшырабыз", диде Ален. "Барысы да хәерле эшләр булсын. Мин кызым сезгә булышырга килдем", диде Гөлстан. "Рәхмәт, әни, синең миңа эшләгән яхшылыкларыңа каршы яхшылык белән кайтара алсам иде", диде Җиһания. Мизгел эчендә хыял диңгезенә чумып алды. Әнисен шатландырасы килде. Ничек? Көннәрдән бер көнне 10 чемоданга күчтәнәч бүләкләр тутырып әнисенә кайтарып бир идең. Шак катсын иде. Җиһания шул хыялын күз алдына китерде дә үз алдына елмаеп куйды. Күз карашын кызыннан алмыйча утырган ана аның матур уйлар кичергәнен йөрәге белән тойды. Күңеленнән амин дип дуга кылды. Җиһаниянең бәлешен мактап ашый-ашый өстәл янында күп төрле сүзләр сөйләшенде. "Йортыгызның элекке хуҗасы кем булган?" дип сорады Гөлстан. "Архитектор яшәгән монда. Сатарга уйлап соңгы елларда йортына яңалык кертмәгән. Бер ремонт бригадасы ашыгыч эшләрне башкарып китте. Йортның эчендә дә, ишек алдында да үзебезчә үзгәртәсе эшләр күп әле." Җиһаниянең йорт турында әйткәнен Алин да аңлады. "Планлаштырган эшләр күп", дип хатыны сүзен кабатлады. Гөлстан балаларына хәерле мул тормыш, бәрәкәтле ризык теләп табынга озаклап дуга кылды. Өстәл яныннан кузгалуга Алин йортның кайсы бүлмәләренә нинди үзгәрешләр кертергә кирәклеген күрсәтте. Гөлстан үзе башкара ала торганнарын күңеленә сала барды. Аннары ишек алдына чыктылар. "Бу урында кечкенә күл булган, тик ул хәзер сазлыкка әйләнгән. Күмеп кенә куябызмы, әллә яңадан ясыйбызмы?" дип сорады Алин. Гөлстан күз алдына күл өстендә үсеп утырган лилия чәчәкләре, йөзеп йөргән су кышлары күрде. Аның матур уйларын кызы тотып алды. "Күлне ясыйк. Күл аша чыга торган күперне дә ремонтлап була ич. Розалар, гортензияләр утыртырбыз. Ишек алдын чәчәккә күмәрбез", дигәч, Алин аны кочаклап алды. "Уңган кыз үстергәнсез", диде Гөлстанга карап. Әни кешенең күңеленә хуш килә торган сүзне сайлап торасы юк. Баласын гына мактап җибәр. Бу сүз аңа таулар, ташлар күчерерлек көч бирә. Тәрәзә төпләренә гөлләр, бакчаларына Виктория җиләге утыртырмын дип ниятләп куйды ана күңеле. Өчесенең дә карашы йорт каршында үсеп утырган 20 еллык ялгыз каенга төбәлде.
Татар халкының сынамышы буенча ялгыз кайын ялгызлык китерә дигән сүз бар. Ялгыз кайынга караган сайын күңелем шомлана. Кисик без бу агачны, диде Җиһания. Безнең ил законы буенча башта яшелләндерү җәмгыятенә шалтыратып кисәргә рөхсәт сорарга кирәк. Бу кайынны кисүдән табигатькә күпме зыян килгәнен оешма исәпләп чыгара һәм без шул зыянны түләргә тиеш дип аңлата башлагач, аналы-кызлы Аленны беренче күргәндәй шаккатып тыңладылар. Икесе дә аны башта шаярта дип уйлады. Ален аларның гаҗәпләнеп торганын күргәч, тагын да ачыграк итеп аңлатып бирде. Агачларның һава чистарту, кислород эшләп чыгару чыганагы икәнен беләсез ич. Менә шулай, Европада табигать байлыкларын саклауга бик җитди карыйлар. Безнең дустыбыз Ланс шушы компаниядә эшли, дигәч Җиһания җиңел сулап куйды. Барысы да Ален аңлатканча булды. Акчага күчереп исәпләгән сумманы түләүгә капка төбенә зур техника килеп туктады. Ярты сәгать эчендә кайынны кисеп тә киттеләр. Гөлстан бүкәннәрен тәгәрәтеп иеп куйды. Ален эштән кайтуга агачның ботакларын махсус җайланма белән вак-вак шакмакларга туратты да калын итеп куаклар астына сипте. Гөлстанның сыраулы карашын күрде кияү, үз телендә сөйләде. Әнисенең аңламаганын күреп торган Җиһания аңа агач төбенә салынган вак шакмакларның шүп үләне үстермәвен, дым саклавын һәм бер елдан соң ашламага әйләнгәнен аңлатты. Менә сиңа кирәк булса, диде Гөлстан шаккатып. Без җәй буе бакчада шүп утыйбыз, дип кияүенә шүп үләнен җыйган кебек хәрәкәтләр ясап күрсәтте. Машина гаражы артындагы ике усак агачын да кисәргә кирәк дип уйлады Гөлстан. Архитектор ясаган матур күлгә дә шул агачлардан кыйлган яфраклар тулган. Ишек алдында шулар шүпли, чәчәк бакчасында күләгәли. Биология укытучысы буларак ул аларның ботакларында бөҗәкләр үрчеп ятуын да яхшы белә. Тик кияүгә ничек аңлатырга буларны? Җиһанияне чакырып чыгарды да үзенең фикерен әйтте. Ничек итеп кисәбез соң аларны? Ишек алдында үскән агачны кискәнгә акча түлисе түгел, бигрәк юан булар дип карап торды. Гөлстан аңа үзенең тәкъдимен җиткерде. Аленның билен агачка бәйлиләр дә ул электр пычкысы белән берәр метрлап өстән кисеп төшерә. Әнисенең башына килгән идеядан Җиһания башта кычкырып көлеп җибәрде. Аннары Аленга тәрҗемә итте. Ир башта биек агачка карап уйланып торды, аннары ризалашты. Бу эшне ял көн эшләргә планлаштырып куйды. Гөлстан иртән кияүенә булышырга ишек алдына чыкты. Ален агач кисү өчен башта барлык кирәкле эш коралларын туплады. Аннары гына эшкә тотынды. Гөлстан кияүе кисеп төшергән агач бүкәннәрен бер урынга җыйнап торды. Киселгән агачларның җир өстендә калган өлешенә Ален тамырын чиретә торган химикат салды. Кияүенең һәр хәрәкәтен күзәтеп торган Гөлстанның күңел күге аша узган иң беренче уе: безнең кибетләрдә дә агач тамырын чиретеп юкка чыгара торган химикатлар сатыламы икән дигән сорау туды. Ул шул уйлары белән йөргәндә йортның бакча ягы стенасына сарылып үскән үрмәле гөлгә игътибар итте. Читтән карап торырга матур, тик янына килеп карагач, үрмәле каты үсемлекнең кирпеч арасына кереп үскәнен күрде дә Аленны чакырып китерде. Красивый, диде кияү русча. Олы тормыш тәҗрибәсе туплаган хатын аңа кирпечнең структурасын бозганын күрсәтте. Ален үрмәле үсемлекнең куркыныч ягы барлыгын тиз төшенде. Эш коралларын алып килде дә эшкә тотынды. Гөлстан үсемлекне стенадан йылкып торды, Ален шүплеккә ташыды. Тик стенада чыршы төсендәге яшел эзе калды. Буярга кирәк, диде кияү һәм складыннан ак буяу алып килде. Гөлстан белән икесе өйнең бакча ягы стенасын буяп та куйдылар. Икенче көнне кызы белән кияүе эшкә, Ясмина университетка документ тапшырырга китте. Гөлстан өйдә бер үзе калды. Алардан ерак түгел генә базарга китте. Гөлләр, чәчәкләр һәм Виктория җиләге кәлшәләре алу иде нияте. Базарга килеп җитүгә, мондагы матурлыктан, яшеллектән күзләре камашты. Иң элек тәрәзә төбенә утыртырга төрле гөлләр сайлады. Аннары унар төп Виктория белән роза чәчәге кәлшәсе сатып алды. Монда ишек алды бөтенләй башка төрле. Капкадан керүгә бакча ягы биек плита стена белән күтәртелгән. Гөлстан аның янына килеп, күзләрен зур итеп ачып караса, стенаны мук белән лишайник сарганлыгын күрде. Өстенә кияүенең эш киемнәрен киеп чыкты да, балта кебек тимер җайланма белән стенаны кыра башлады. Аның шак-шык итеп эшләгән тавышына күрше хатыны берничә тапкыр башын сузып карап торды. Монда күрше белән күрше арасын биек кыймалар түгел, декоратив куаклардан үстерелгән яшеллек кенә аерып тора. Мүктән айрылган стена аппак булып матурланып калды. Үз эшеннән үзе канәгать калып, бакчаның туфраклы өлешен китмәнләде.
Ален күрсәткән урынга башта тигез рәт итеп Виктория җиләге, аннан розалар утыртты. Һәр берсенең төбенә шакмаклап туралган агач чүбе салып чыкты. Гөлстан бу эшләрне башкарганда күңеле белән кызым бакча чүбе утап изаланмасын, оныгымны исән сау авырлыксыз гына тудырсын дип теләк тели дәртләнеп эшләде. Үзенең баласына булыша алуына куанды. Бакчадан кергәч үз киемнәрен алыштырып юынып алды да балалары кайтышка табын әзерләде. Ит белән кызган суган, бәрәңге исе ачык тәрәзә аша урамга таралды. Җиһания ишектән сөйләнә керде. Әни, мондый тәмле ис чыгарып син генә әзерли аласың. Ничек сагынган идем, табада пешкән итле бәрәңге исен дип кычып алды. Рәхмәт сиңа, әни. Бакча стенасын танымыйча тордым. Безнең йортмысың бу дип. Бакчаны ялт иттергәнсең, розалар утырткансың. Чәчәк ата башлагач гел сине искә төшереп торырлар инде. Тизрәк җир куенына керә торсыннар. Монда кыш булмый, кар яуса да җир өстендә озак тормый иреп бетә. Бакчада утырткан үсемлекләр салкыннан ишерләр дип куркасы юк. Менә җәй ае, үзең күреп торасың, әле генә елмаеп кояш чыга, ул да булмый яңгыр сибәләп уза. Монда һава торышы, табигать безнең әби әйтмешли кисез кияү шикелле. Җиһания бит кулларын юганчы Ален белән Ясминә дә кайтып җитте. Барысының да сораулы карашы кызга төбәлде. Европада укырга керү җиңел икән, диде Ясминә. Имтихансыз керүе генә җиңел кебек тоела. 1-2 мең евро түләп укырга керәләр, әгәр дә уку елы дәвамында студентлар имтиханнарын тапшыра алмый икән, университеттан чыгарылалар, акчасы кире кайтарылмый. Европада барысы да төптән уйланган кызым. Һәр кем үзенең сәләтен исәпләп керә югары уку йортына дип аңлаткач, Ясминә уйчанланып калды. Тиз генә чәен эчеп бетерде дә, пышмактагы песие янына барып, шуны кочаклап утырды. Кызның күңеле төшкәнен күреп торган Ален аны тынычландырырга теләде булса кирәк. Әниең сиңа уку тәртибен генә аңлатты. Барысы да әйбәт булыр. Син инглиз телендә әйбәт сөйләшәсең, башка телләрне дә тиз үзләштерергә сәләтең бар. Укуыңа үзем түлим, анысы өчен борчылыр урының юк. Университетка якын урыннан фатир арендаларбыз, бездән йөреп укуы ерак булыр диде. Аннары песигә төртеп күрсәтеп, "Дустың бар иптәшкә" дип елмаеп куйды. Җиһания бер күз чите белән кызын күзәтте. Үзе әнисе пешергән ризыкны ашаганда туган авылын исенә төшерде. Укытучы туганы Зәбидә апасын күз алдына китерде. Әнисеннән аның турда сорашты. "Алтын йөрәкле кеше" дип безнең Зәбидә кебекләргә әйтәләр. Үзенең 3 баласы белән бергә яңадан 4 ятимне аякка бастырды. Ул чорда балалар приютына Зәбидә юл ачмаган булса, авыл мәктәбе ябыла иде. Аның артыннан ярты авыл халкы бала алып мәктәпне саклап калдылар. Нинди геройлар яши авылда. Кызлары кияүгә чыкмадымы әле? Улысы Мәдинә Мустафа исемле Иран егетенә кияүгә чыкты. Казанда аспирантурада укый. Улы Зәбир төзелеш институтын тәмамлап районга эшкә кайтты. Алып үстергән 3 кызы белән улы да башлы балалар булып чыкты. Югары уку йортында укыйлар. Зәбидә чын мәгънәсендә герой хатын ул. Җиһания әнисе белән килеште. Сүзен яңадан олы кызы Мәдинәгә күчерде. Туйлары белән кызыксына башлагач, Гөлстан көлемсерәп куйды. Зәбидә дини гыйлем ала башлагач, аның төшенә берничә тапкыр Коръән китабы тышлыгындагы капка керә. Ул моны нәрсәгә дип юрарга да белмәде. Иранга туйга баргач, Зәбидә төшендә күргән капкадан керә. Менә нинди хикмәтле төш. Аллаһ Тәгалә аңа кызының гарәп егетенә кияүгә чыгасын ничек итеп алдан сиздерә. Туйга балалары белән барды, ышатып кайттылар. Мустафа татарча да беләмәлле? Әйе, рәхәтләнеп сөйләшә. Мөселманча яшиләр, 5 вакыт намазларын укыйлар. Казанда Ираннан кайтарылган җимешләр сата торган кибет ачтылар. Әнисенең һәр сүзен йотылып тыңлады Җиһания. Зәбидә апасы һәм аның балалары өчен ихлас күңеленнән куанды. Аларның җылы әңгәмәләрен телефон тавышы өзде. Күршеләре Анна белән Вилли кичке чәйгә чакырды. Күрше хакы, тәңре хакы диләр, чакыргач керик. Европада ашауга артык әһәмият бирелми. Кунакны бездәге кебек сыгылып торган өстәлләр белән каршыламыйлар, диде Җиһания. Аның фикерен әнисе күтәреп алды. Татар халкы бигрәк тә кунакчыл. Кунак җыя башласа, сансыз калса кала, әмма өстәлдә кашык сыярлык та буш урын калдырмый. Бер уйлаганда, бу артыграк мәшәкать, күпме азык-төлек исраф була. Монда гырыф-гадәтләр башкача шул. Безнең тамак тук, Аллага шөкер дип табынга дуга кылдылар.
Гөлстан өстенә килешле күлмәген киде, шәшен рәтләде, ирененә иннек тидерде. Җиһания әнисен читтән генә күзәтте. Аңа беркемдә 60 яшен түгәрәкләгән хатын дип әйтә алмый. Йөзендә яшьлек матурлыгы үз төсен югалтмаган. Бите дә ак мәрмәр кебек нинди шома, аның яшендә мин дә шушындый матур булып калсам иде дип иңеннән кычты. Әнием, Аллаһ Тәгаләгә шундый рәхмәтлемен, мине син тудырганга. Гөлстан кызының бу сүзенә сәерсенеп карап куйды. Нәрсә сөйлисең син дигәндәй. Әти әнине сайлап алып булмый шул. Бәхетле баланы бәхетле ана тудыра диләр. Менә хәзер аңладым, нәрсә әйтергә теләгәнеңне. Шулай, кызым, дөрес әйтәсең. Мәктәптә эшләү дәврендә миңа нинди генә язмышлы гаиләләр, ата-аналар белән очрашырга туры килмәде. Дошманыңа күрсәтмәсен мондый тормышны дип кабатлаган чакларым байтак булды. Баланы тудырганнар, тик аны ашатып киендереп үз көнен үзе күрердәй кеше итеп тәрбияләргә кирәклеген генә белмиләр. Ярар, тормышның ямсыз урыннарын искә төшермик әле. Вилли көтәдер, крик диде. Күршеләре аларны ишек алдындагы чатырда каршы алды. Анна Гөлстан белән күрешкәч, кулын ычкындырмыйча торды. Сез нинди гүзәл хатын-кыз икән, бер атна сезнең эшләгәнне күзәтәм. Нинди эшчән ир кеше дип сыкланып Алиннан сорадым. Җиһаниянең әнисе икәнен әйткәч, үзегез белән танышасым килде. Җиһания аның сүзен әнисенә тәрҗемә итте. Гөлстан аңа татар хатын-кызлары барысы да шундый уңганнар дип җавап кайтарды. Анна белән Вилли кунакларга өстәл яныннан урындыклар тәкъдим итте. Берничә төрле шешәле сыра, шоколад, сыр кисеп куйдылар. Гөлстан һәр сыра шешәсенең үз бизәге төшерелгән стаканнарына игътибар итте. Һәр сыраның үз стаканы бар. Кызык. Кемгә кайсы ошый, рәхим итегез, диде Вилли. Алин бер шешәне кулына алды да, шушысыннан башлыйк дип барысына да сыра салды. Сыраны иренгә генә тидереп, йотым-йотым гына кабып, үзләренең фламанд телендә гәп кырырга керештеләр. Гөлстан аларның король бакчасы турында сөйләшкәннәрен чамалап, Җиһаниядән ипләп кенә сорады. Субханалла, әни, син булар телендә төшенәсең, дип сөенеп куйды. Бу ял көне ачыла, барырбыз. Анна стаканын тотып Гөлстан янынарак барып утырды. Аның хәлен, Татарстандагы тормышлар турында сораша башлады. Әнисе, окей, хорошо, дип җавап бирә башлагач, Җиһания да алар янына күчеп утырды. Сезнең тәрҗемәчегез булам, диде. Ирләр эшли торган авыр хезмәтләрне сез ничек шулай оста башкарасыз, дип сорый. Мондый сорауны көтмәгән Гөлстан башта югалып калды. Җиһаниягә карап алды. Аннары күңелендәге дөрес җавапның тел очыннан ычкынганын үзе дә сизми калды. Безнең илдә ир кеше стенадан мук белән чәчәк җыеп йөрми. Көрәк белән җир казый, йорт сала. Мондый вак-төяк хезмәтләрне хатын-кызлар башкара, дип тезеп китте. Анна да мондый җавап көтмәгән иде ахрысы. Шундый авыр хезмәтләр башкарып, ничек чибәр хатын-кыз булып калып була? Гөлстанның аның бу сүзенә күңеле булып көлеп куйды. Җиһаниядән әнисенең битенә кайсы ил фирмасында җитештерелгән крем куллануы белән кызыксынды. Мизгел эчендә Гөлстанның күз алдыннан тормышының үзе дә сирәк искә алырга тырыша торган авыр еллары калкып чыкты. Ире Гатият белән бергә кызларына Казаннан 2 бүлмәле фатир алырга дип акча җыйдылар. Гатиятның Нәфига исемле сеңлесенең ире завод директоры булып эшли иде. Заводның үз эшчеләре өчен ачылган профилакториясенә массаж ясаучы кирәк булды. Нәфига Гөлстанга шушы хезмәтне тәкъдим итте. Казанга барып 3 көндә өйрәнеп кайтып була. Тәвәккәллә, синнән чыга ул, фатир аласыгыз бар ич, диде. Гөлстан ире белән киңәшләште дә Нәфиганың тәкъдимен кабул итте. Барды Казанга, оста массаж ясаучы янәшәсендә кулны ничек хәрәкәтләндерәсен, тәннең кайсы ягына сыпырасын өйрәнеп кайтты. Көндез мәктәптә укытты, кич белән профилакториядә ял итүчеләргә массаж ясады. 3 ел эшләде шулай. Фатир алырга 200 мең сум акча җыелды. Казаннан фатирда карап кайттылар. Иртәгә банктан акчаны алабыз дигән көнне акча үзгәрде. 1990 елда аларның 200 мең сум акчалары 20 меңгә калды. Искә төшерүдән генә Гөлстанның тәне шимердәп куйды. Шәшен йылкый-йылкый бер атна елаган иде ул шул чакта. Гатият та авыр кичерде. Эштән сызланып йөреп әкренләп йөрәгенә бәрде. Абзарда сыер, сарык, мал-туар асрадылар. Биткә нинди крем сылау ди. Шәши белән җир сибереп яшәде ул, авылча әйтеп әйтсә. Тик Европа хатынына ул бу хакта сөйли алмый, чөнки ул аның тормышын барыбер аңламас. Авыр уйларны тизрәк куарга теләп, өстәлдәге сыраны йотып куйды.
Әнисенең йөзе үзгәргәнен Җиһания сизде. Чыгарга кирәклеген аңлады. Күршеләренә рәхмәт әйтеп, аларны үзләренә кунакка чакырды. Гөлстан иртән балаларын эшкә озатып калырга торды. Җиһания аңа йортның подвалының стенасы гөмбәләгәнен, аны чистартырга эшчеләр киләсен әйтте. Килешү төзелгән, тузан чыгарга тиеш түгел, диде Җиһания. Гөлстан эшчеләрне каршы алды. Подвал стенасының гөмбәләгән өскә өлешен махсус җайланма белән кырып алдылар. Кухня стенасы, шкафлар он кебек тузан белән капланды. Җиһания белән Аленның кич эштән кайтышына Гөлстан бөтен җирне юып чыгарды. Кара әле нинди чиста итеп эшләгәннәр. Бер тузан бөртеге дә юк, диде Җиһания бармагы белән шкаф өстен сыпырып. Гөлстан аңа син нәрсә сөйлисең дигән кыяфәт чыгарып, сәер итеп карап куйды. Нинди тузан чыкмасын ди, бөтен җирне юып чыгардым. Син ул тузанны сөртергә тиеш түгел идең. Монда законнар бөтенләй башкача. Килешүдә тузан чыгармыйча, йортка зыян китермичә эшлибез дип кул куелган. Шуннан нәрсә булган? Чистартып куйганга рәхмәт әйтәсе урында, диде Гөлстан кызының нәрсә әйтергә теләгәнен төшенмичә. Йорт иминиятләштерелгән, тузан чыгарып безгә зыян китергән өчен компания акча түли. Син җыештыргач, булмый инде акча алып. Гөлстан уйлап торды да, үзенең гаибен төзәтү өчен йорт стеналарына он сибеп чыкты. Җиһанияны чакырып күрсәтте. Кызы кычкырып көлеп җибәрде. Менә нәкъ шушындый ак тузан баскан иде стенаны, диде. Ален йортларын иминиятләштерүче компанияны чакыртты. Подвалны да төшеп карадылар, стеналардагы тузанны да күрделәр, ничә сумлык зыян килгәнен исәпләп тә бирделәр. 600 евро акча түлибез дип документларга кул куйдылар. Гөлстан исе китеп зал ягына чыкты да диванга барып утырды. Безнең илдә йортың янса да, иминиятләштерү компанияләре акча түләргә ашкынып тормыйлар. Ә монда тузан чыккан өчен дә акча түлиләр. Аның янына Җиһания керде. Күңел ышана торган түгелиме? Башта үзем дә шакката идем. Ален йортында электр энергиясен кояш нурыннан җыя торган җайланмалар урнаштырылган иде. Электр энергиясен кояштан алып кулланган өчен экономияләнгән киловаттның акчасы дәүләт тарафыннан кире кайтарылды. Тәрәзә ишекләрне яңаны куйгач та йортта җылылыкны саклаган өчен дип субсидия түләнде. Көн күреш калдыкларын атна эчендә график белән алып китәләр. Һәр чүп калдыгының үз төсе бар, яшел, кара, сары. Үзләре биргән пакетларга тутырып куябыз. Иске мебельләрне тапшыру өчен дә махсус урыны бар. Анда әни беләсеңме, нинди генә яхшы әйберләр китерелми. Берсеннән берсе кыйммәтле ак һәм кызыл балчыктан ясалган гел савытларын утил складында күреп шаккаттым. Шундый өр-яңа әйберләрне ничек кызганмый тапшырырга кирәк дип кайтам барган сайын. Үзебез дә Аленның фатирындагы җиһазларны утил складына алып барып тапшырдык инде. Кая куябыз? Сез ерак, дачага урнаштыру өчен бик шәп булырлар иде дә, дип Җиһания килеп җибәрде. Әйе, кызым, сине тыңлап утырам да ил белән ил арасындагы законнарны, яшәү шартларын чагыштырып та карарлык түгел. Без башка төрле тормыш күргән булмагач, үзебезнең законнарга күнеккән инде. Бельгиядә иминиятләштерү компанияләре турыдан-туры халыкка хезмәт итә, файда китерү өчен эшли. Узган ел урам ягындагы кыйма үсентегә бер машина бәрелгән. Икебез дә эштә идек. Иминиятләштерү компаниясе үзе килеп ачыклап безгә килгән зыянның акчасын түләде. Кешене мәшәкатьләмиләр, һәр гаиләнең үзенә билгеләнгән иминиятләштерүче агенты бар, шул башкара. Монда дәүләт бай яшәргә халкын үзе өйрәтә. Җиһания сөйләгәнне исе китеп тыңлап утырган әнисе, Ясминә дә кире Казанга кайтмас ул. Ланс исемле егет белән бик озаклап телефоннан гел сөйләшеп торалар. Күңелем сизә, ул да чит илдә калыр. Төрек лицейында уку аңа чит телләр өйрәнергә бик нык ярдәм итте. Гади мәктәптә генә укыган булса, әлбәттә Европа университетына укырга керә алмый иде. Ясминә инглизчә дә, французча да әйбәт сөйләшә. Аңа бәхеткә каршы телләр өйрәнү җиңел бирелә. Иртәгә укулар башлана инде, Алла боерса. Университет каршында Ясминәне Ланс каршы алды. Йөзеңнең нур чәчеп балкып торуына караганда күрәм, син инде студент. Яшьлек, син нинди кайнар. Ясминәнең шатлыгы эченә сыймый. Әйе, ул Европа университеты студенты. Шатлык хисе күңел ярларыннан ташып чыкты. Мин студент Ланс, дип егетне беренче тапкыр муенына сарылып кочаклап алды. Син бик тә молодец кыз. Шуның өчен сиңа беренче күргәннән гашыйк булдым. Син минеке, яратам сине. Мәхәббәт хисе белән тулышкан ике йөрәк Брюссель урамыннан җитәкләшеп атладылар.
Тормыш безгә бирелгән бүләк. Бүген синең көнең, тормышыңдагы тарихи вакыйга. Ул безнең күңелдә мәңге истә калсын өчен сине ресторанга чакырам, диде Ланс. Ясминә шәһәр үзәгендә зур самавыр утыртып куелган ресторан күреп алды да, татарлар самавары дип балаларча шатланып кычкырып җибәрде. Нәкъ шул ресторанга алып килдем дә инде сине. Татарларның баллы чәкчәк белән чәй ичәргә яратканын беләмиш. Ничек беләсең, дип сорады Ясминә кызыксынып китеп. Сиңа гашык булган көннән алып татарларның мәдәниятен, Татарстанның тарихын өйрәнә башладым. Үземнең нинди милләт вәкиленә гашык булганымны аңларга тиеш ишмин. Әгәр синең мәдәниятеңне белмәсәм, үземә кыен булачак. Лансның ихлас сөйләгән шушы сүзе Ясминәнең күңелен йомшартып җибәрде. Бите буйлап кайнар яше тамып төште. Матурым минем, барысы да яхшы булыр, борчылма. Юк, мин борчылмыйм, Ланс. Безнең мәдәниятебезне өйрәнгәнеңә сөенечемнән елыйм. Бу шатлыктан тәгәри торган яшьләр, диде Ясминә. Ресторанда бәхетле көннең бәхетле мизгеле белән рухланып, күңелләренә рәхәтлек хисе тоеп ләззәтләнделәр. Ясминәнең шушы истәлекле көненең рәхәтлеген якыннары белән дә бүлешәсе, аларның да йөрәген шатлык хисе белән тутырасы килде. Ланска шушы теләген җиткерде. Аның бу тәкъдиме егетнең йөзен тагын да нурландырып җибәрде. Әлбәттә, әти-әни янәшәбездә булса, без икеләтә бәхетле булабыз, дип шатланып кабул итте һәм кесә телефоныннан Алинга шалтыратты. Ярты сәгатьтән икегезне Киленхоф ресторанында көтәбез, дигән җаваптан соң егет белән кыз бер-берсенә карашып торды. Менә шулай, синең әтиең бик әйбәт кеше, диде Ланс. Безнең язмышлар синең белән бераз охшашрак та, машинага утыргач сөйлим. Ясминә аңа сораулы карашын ташлады. Машинаң кайда, дип сорады гаҗәпләнеп. Ланс кызга карап күзен кысты. Башта ресторанга кереп заказ бирдем, аннары машинаны саклау урынында калдырдым да сине каршы алырга җәяүләп бардым. Арасы ерак түгел ич, барысы да план белән эшләнде, матурым. Ясминә үзенең бер катлы сорау бирүеннән уңайсызланып куйды. Машина кузгалып китүгә Ланс үзенең әти-әнисе турында сөйләргә кереште. Мәктәптә укыганда аның әнисе Каролинага ике егет гашык була, Донат белән Фернан. Әнисе икесен дә ярата, әмма кияүгә Лансның булачак әтисенә Донатка чыга. 3 кызлары, бер уллары туа. 50 яшендә Фернанның хатыны үлә. Каролин аның кайгысын уртаклашырга эш урынына банкка бара. Яшьлек хисләре сүнмәгән булган күрәсең. Шул көннән әнисенә Фернан шалтырата. Чәчәкләр, бүләкләр җибәрә башлаган. Әнинең әтигә булган мөнәсәбәте үзгәрде. Хәтеремдә бер вакыйга сакланып калды. Безнең гаиләне дусларыбыз туйга чакырды. Анда банкир Фернан да бар иде. Шул көнне мин аларның бер-берсенә карашып күзләре янганын күрдем. Туйдан кайткач, әти белән әнинең сөйләшкән сүзләрен тыңлап тордым. Кызларыбыз кияүдә, үз гаиләләре бар, тиздән Ланста өйләнер. Минем калган гомеремне Фернан белән яшисем килә, диде. Әнигә әти ялынып ялварып утырмады, үзен горур ирләрчә тотты. Ул каршы килмәгәч, без дә тоткарламадык. Кулына кечкенә сумкасын гына алып, әни өйдән чыгып китте. Ясминә җавапсыз калмас өчен генә әнисенең хәзер кайда яшәү белән кызыксынды. Испаниянең бер шәһәренә күченеп киттеләр. Без әни белән аралашып яшибез. Йортларында берничә хезмәтче эшли, бакчалары 1 гектарлы. Безнең илдә банкирлар иң бай кешеләр. Барып күреп кайтырбыз, диде Ясминә сүзне артык озакка сузмыйча. Әлбәттә барачакбыз. Фернанның безгә карата мөнәсәбәте бик яхшы. Әти белән дә элекке дуслыгын югалтмады. Сез ничек, әтиегез белән аралашып торасызмы? Безнең илдә әхлак нормалары башка төрлерәк кебек. Минем әти дә икенче хатынга өйләнде. Балалары бар, матур яшиләр. Гаиләсен бәхетле итеп корганына куанабыз, чөнки ул миңа тормыш бүләк иткән кеше. Ланс аның иңеннән тотып күзенә карады да, син бик акыллы кыз, дөрес уйлыйсың, диде. Ясминә егетнең ягымлы күз карашының йөрәген җылытуын тойды. Ресторанда Алин белән Җиһания кызларын чәчәк бәйләме белән каршы алды. Бельгия корольлегенә рәхим итегез, туташ, диделәр. Ясминәне студент булуы белән тәбрикләп, изге теләкләрен җиткерделәр. Гөлстан күңеле белән: "Мәрхәмәтле Раббым, оныгыма чит җирләрдә белем алып, тормышта үзен табарга ярдәм ит. Юлын изге бәндәләреңә генә тоташтыр", дип ялварды. Ясминәнең әнисе янәшәсендә калуына куанды ул. Җиһаниянең йөрәгенә тоз саласы килмәгәнгә генә әйтмәде. Оныгы әнисеннән башка яшәүне бик авыр кичерде.
Аппак песи күтәреп кайткач, ул аны башта ырышты, аннары утырып елады. Ясминә песине ваннага алып кереп юды, сөлге белән кырытып сөртте дә, бала кебек итеп кочагына кысып утырды. Фауст, без икебез дә ялгыз, бер-беребезгә иптәш булырбыз. Мин сине яратырмын, ашатырмын, үстерермен, борчылма син. Гөлстан шул көнне бала ничә генә яшьтә булса да, аңа әнисенең җылы кочагы кирәк икәнен аңлады. Дөрес, Ясминә әнине сагынам дип теле белән әйтеп әбисен борчымады. Ул аның шушы көнне эчтән сызланганын, аерылу сагышын йөрәге аша кичергәнен күрде. Дәвәнием, борчылма син, без сине онытмыйбыз. Гел кайтып йөрербез, үзең дә килерсең. Рәхмәт сиңа, олы җанлы йөрәгең өчен. Мине тәмле ризыклар пешереп каршы алдың. Үз киемнәремне юдың, үтүкләп кидердең, укырга мөмкинлек тудырдың. Менә бит, тырышлык бушка китмәде, укырга кирдем дип дәвәнисен күкрәгенә кысып торды. Кайда гына яшәсәгез дә, бәхетегез үзегезгә ияреп йөрсен, кызларым, кияүләрем дип Ясминәнең башыннан сыйпады. Ланс башта Ясминәнең урындыгын җайлап куйды, аннары янәшәсенә үзе утырды. Өстәлгә өсте ябылган зур савытларда кайнар ит чыгарылды. Алин барысына бергә мөрәҗәгать итеп, сыйланып утырыгыз, кунаклар, диде. Иренең татарча сыйлауына иң куанганы Җиһания булды. Менә бит, була, диде ул шатлыгыннан очардай булып. Көн сайын бер сүз ирәнсәң дә, әни белән аңлашырлык дәрәҗәдә белә аласың, дип иренең аркасыннан сөеп куйды. Шатлыклы вакыйга уңайыннан җыйналып утыру ничек рәхәт, җан ял итә. Я Раббым, шушындый бәхетле көннәребезне күп итеп бир безгә, диде Гөлстан балаларына карап. Алар үз телләрендә көлешә-көлешә рәхәтләнеп сөйләшәләр. Күз карашы Ланс белән очрашып алды. Ачык йөзле егет. Әнисе әйтмешли тәртипле икәне маңгайына язылган. Ясминә белән икесе парда килеп торалар. Яше ылырак булуына да күңеленнән сөенеп куйды. Ясминәнең 18 яше тагын бер айдан октябрьдә тулачак. Сеңлесе дә шул айда туачак. Гөлстан оныгы туганны күрә алмый. Визасы 3 айга гына бирелде. Яңадан килермен, Аллаһ буйырса, дип үз алдына пышылдап әйтеп куйды. Җиһания әнисенең сүзен ишетеп алды. Әнием, бәгыр кисәгем, оныгым туганны күрми калам дип уйланып утырасыңмы? Әйе шул кызым, сүзегез беткән булса кайтыйк. Баланың тудыру йортыннан алып кайткач киендерәсе киемнәрен, аслык чүпрәкләрен юып үтүкләп әзерләп куярмын. Кибеттән алганны бер кат юмыйча балага киертергә кушмыйлар, диде. Җиһания Алинга әнисенең сүзен җиткерде. Кияү Гөлстанга карап татарча «Тиз-тиз» дигәч, Җиһания рәхәтләнеп көлеп җибәрде. Ирене «Әйе, тиз-тиз» диде. Ашыкканда татарча «Тиз-тиз» дип әйтәм дә, ул шул сүзне кабатлый. Берәр җиргә барырга җыенсак, «Тиз-тиз» дип йөри башлый. Көлешә-көлешә рестораннан чыктылар. Ланс Ясминәне үзенең машинасында кайтарырга рөхсәт сорады. Икенче көнне Гөлстан иртән үк бала киемнәрен юды. Ишек алдындагы бауда алар ярты сәгатьтә кипте. Аннары дугалар укый-укый үтүкләде. Дәвәниеңнең кул җылысын тыеп киеп алам дип үз алдына гел сөйләнеп, әйберләрен төреп утырганда Җиһания кайтып керде. Аллага шөкер, декрет ялына чыктым. Җиңел бәбилә өчен хәрәкәтләнергә кирәгәни. Бала урнаштырылачак бүлмәне әйбәтләп җыештырыйк әле, диде. 3 катлы йортның һәр бүлмәсенең стеналарына кадәр сөртеп чыктылар. Җиһанияның кырсагын авырдан күтәргәнен сизә Гөлстан. 40 яшендә бала табу җитди эш икәнен аңлаганга күрә, кызы өчен эчтән генә борчыла, үзенә сиздермәскә тырыша. Җиһания ипләп кенә әнисенә сүз катты. Алин Ясминәнең песиен яратмый. Бала туасы йортта песи булырга тиеш түгел. Аның йоны бүлмә һавасына тарала, ди. Җитмәсә диванны тырный, йылкый. Нишлисе әни? Ясминәне дә үпкәләтәсе килми. Алин белән дә мөнәсәбәтләрне катлауландырмаска иде. Гөлстан песи торган пичмакка карады. Юк бит, кайдасың ул, дип сорады. Алин урамда читлектә тотарга кушты. Песи тышта калтырап утыра. Шундый кызгандым. Ясминә аны урамнан табып алып кайткан. Кызганып. Бездә кабат шул хәлгә төште, дип Алинга ничек аңлатыйм? Борчылудан Җиһаниянең хәле китте. Йөзе саргаеп чыкты. Борыныннан кан китә башлады. Гөлстанның кызы өчен куркуыннан бөтен тәнен бизгәк тоткан кебек калтырый башлады. Ул сөлгене салкын суга манчып Җиһаниянең борынына куйды, кулларын ышкыды. Кызык караваты янына тезләнеп, Аллаһтан ялварырга кереште. Табиб чакырык, балам. Кирәкми, ул монда бик кыйммәт, үтәр әле. Борчылсам шулай була шул, борыннан кан китә. Сөлге җылынды, тагын салкын суга манчып бир әле, әнием. Әле яры янымда син булдың. Бер үзем нишләр идем?
Кызым, Ясминә яшь кеше, үзе генә яшәсен фатирда. Песиен дә алып китер, кияү дә тынычланыр. Алин аңа бүген фатир сөйләшергә тиеш. Сдавать итүчеләр күп, табар Алла бирса. Ахыры хәерле булсын диде. Икенче көнне Ясминәне песие белән бергә яңа фатирга алып барып куйдылар. Яңа җиргә ияләшкәнче дип Гөлстан бер атнага оныгы янына күченеп торды. Ясминә иртән укырга китә, төштән соң гына кайта. Әбисе кибеттән ит, сөт, май, он алып керә дә оныгы кайтуына тәмле ризыклар пешереп куя. Песине генә кабул итә алмый ул. Бер минут та тик тормый, шкаф өстенә кадәр сикереп менә. Гөлстанның бер дә мондый биеккә сикерә торган песи күргәне юк иде. Ясминәнең сүзен генә тыңлый, аны бөтенләй яратмый. Юрганын башыннан ук каплап йокларга дип ята. Песи шкаф башыннан ыраулап, аның өстенә сикереп төшә. Гөлстанның чыдар чамасы калмагач, Ясминә өйдә булмаганда песине туалет бүлмәсендә бикләп тотарга теләде. Монысы да барып чыкмады, ишекне кага-кага кычкырырга тотынды. Йөрәгемә төштең, чыдар әмәлем калмады. Нинди тукымсың син дип ачулана башласа, күзенә томырылып ачулы итеп карап тора башлый. Песи белән тарткалашып бер атна вакыты узганын сизми дә калды. Әбисе чемоданын тутыра башлагач, Ясминә аны кочаклап алды. Дәвәнием минем, син дөньядагы иң әйбәт алтын кеше. Безнең өчен эшләгән изгелекләреңне өеп күрсәтеп булса, тау кадәр булыр иде. Мин сине бер кайчан да ярдәмемнән ташламам диде. Гөлстанны озатырга аэропортка барысы да килделәр. Балалары белән аерылу үзәген үзеп авырттыра. Кияүе аңа үзләренә күрсәткән ярдәмнәре өчен берничә тапкыр татарча рәхмәт әйтте. Оныгың да синең белән саубуллаша дип Җиһания әнисенең кулын корсагына куйды. Син тугач тагын килермен сабыем, исән сау гына туа күр дип Гөлстан бисмилласын әйтеп сыйпады. Әни, кил яме, юл чыгымнарын үзебез түлибез. Ярар балам, килергә язсын. Очкыч зәңгәр күккә күтәрелде. Балалары яши торган шәһәр күздән югалганчы Гөлстан күз яшен сөртеп барды. Ул Казанга кайтып бер ай узгач, октябрь айында Абелия туды. Бер генә айга булса да кил инде әни, синең җылы кулыңның назы кирәк безгә дип сагынып көн саен шалтыратты Җиһания. 3 айдан соң Гөлстан тагын озын юлга кузгалды. Оныгын үз кулына алып сөясе, күрәсе килү теләге аңа ниятен тормышка ашырырга илаһи көч өстәде. Әнисе килгәч, Җиһания үзенә канатлар үскәндәй хис итте. Гөлстан нәни кызчыгын кулына алуга, балам, сиңа безнең нәселнең каны кушылды. Яртылаш татар икәнеңне белеп үз. Әтиең өчен Абелия булсаң, минем өчен исемең Әминә булыр дип оныгына исем кушты. Кулына алган саен Әминәм минем дип сөйде. Җиһания дә күңеле белән кызына Әминәм дип эндәшә башлады. Сабый белән мәш килеп көн артыннан көн узды. Әле генә иртән кояш чыга, күз ачып йомган арада караңгы төнгә керәләр. Гөлстан өйдәге бар эшне үз кулына алды. Кызына ярдәм итәсе килде. Балам, мин барында иркенләп ял итеп кал. Әминә янында үзең дә тәмле итеп йоклап. Яшь баланың исен иснәп кал, бүтән бала табасың юк дип кабатлап торды. Ана йөрәге шундый тынгысыз шул, бер айның бер минутын да бушка уздырмады. Бу юлы бакчаларына кабак утыртты. Ишек алдының бакча ягы мәйданы куак агачыннан 4 метр биеклектә итеп койма өчен үстерелгән. Яшеллеккә төрелгән койманың чәчәк сыман яфракларын тотып карарга теләп Гөлстан кулын сузган иде, ул электрлаштырылган икән, дерелди башлады. Астагфирулла дип куркуыннан кычкырып җибәрде. Аны күзәтеп торган Җиһания, үтерә торган түгел, курыкма, урам ягы гына шундый. Без яши торган районда авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнүче фермерлар яши. Абелиягә дә саф һава кирәк, әйдә йөреп кайтыйк дип баланы коляскага салып, арткы капкадан чыктылар. Кызык, диде Гөлстан, йорт капкасының алгы ягыннан чыксаң, шәһәр тормышы, арткы капкадан авыл тормышы башлана икән. Теге юлы килгәндә бер дә бу якка чыгып карамаганмын дип, фермер йортларының бакча башы юлы буйлап атладылар. Кем нәрсә тели, үз җирендә шуны үстерә, диде Җиһания. Хәзерге вакытта монда бездәгечә әйтеп әйтсәк, урып җыю чоры. Монда кышкы салкыннар юк. Шунлыктан кайбер культураны елга 2 тапкыр үстереп алалар. Юлның уң ягында 3 комбайнның бәрәңге алганын күреп, Гөлстан туктап калды. Комбайн алганга шаккаттыңмы, әллә бәрәңгесенәме? Икесенә дә, кызым. Бәрәңге ала торган комбайннар турында ишеткәнем бар, тик күргәнем юк иде. Безнең бөтен гомер көрәк белән бәрәңге казып узды. Бәрәңгеләре барысы да бер тигез зурлыкта, каз йомыркасы кадәр. Ничек шулай үсә ала ул? Сорты шундый аның, әни. Татарстанда да үстерәләр аны, диде Җиһания.
Бодай җире яныннан узганда Гөлстан тәбәнәк киртә аша үрелеп бер башагын өзеп алды. Ушына салып бөртекләрен куйды. Ничектер бик вак кебек тоелды. Бу гаилә пекарня тота, үз басуында үстергән бодайны тарттырып ын ясый. Орлыгы вак булса да, клейковинасы яхшы аның. Күпчелек халык шушы гаилә пешергән икмәкне сатып ала. Безнең Алин үзе пешерергә ярата. Икмәк пешкән вакытта өйгә таралган хуш исе тәмле. Авылга кайтып килгәндәй булам үзем дә. Фәтхия әбидә, син дә үзең пешерә идең, хәтереңдәме авылда гомер иткән елларың? Гөлстан күз карашын зәңгәр киңлеккә ташлап алды. Күзеннән тәгәрәп чыккан инҗе бөртекләрен сыпырып алды. Кызым, кайда гына күченеп китеп яшәсәк тә, бездә барыбер авыл каны кала. Озаграк кайтмый торсам да ичем пыша башлый. Авылның һәр тыкрыгына кадәр күз алдымда тора, диде дә тирән итеп көрсенеп куйды. Нәрсә әйтергә теләгәнеңне дә аңлыйм әни. Без авыл балалары, өстебезгә 100 меңлек күлмәк кисәк тә, эчке дөньябыз белән барыбер гади, самими күңелле авыл кызы булып калабыз. Ниндидер очракларда шушы авыл канын яшереп калып та булмый, телдән атылып килеп чыга. Бу җөмләне икенче төрлерәк итеп тә әйтеп була иде дип үкенәсең, тик соң була инде. Ул миндә генә түгел, тумышы белән авылдан чыккан күп кенә хатын-кызларда күренә. Шул чак Җиһаниянең телефоны шалтырады. Гөлстан кызының саф татарча матур итеп сөйләшкәнен тыңлап торды. Рәхмәт, килербез, ярдәм итәрбез, бергәләп башкарып чыгарбыз, диде Җиһания. Телефонын кесәсенә салып куйды да, шалтыратучының Франциядән Галимә ханым Луиза Бухараева икәнен, аның белән күптәннән Казанда яшәгән вакыттан ук таныш икәнен әйтте. Абысы язучы Рауль Бухараевның иҗатына багышланган кичә үткәрәбез, татарлар белән бергәләп килегез дип чакыра. Әлбәттә барабыз дип әйткәндә, Җиһаниянең йөзенә нур сибелде. Милләтемә хезмәт итәм дигән теләктән балкый синең күңелең, кызым. Менә бит нинди күренекле гаиләдән чыккан шәхесләр белән аралашасың. Булай булгач, Европада татар милләте юкка чыкмас, диде Гөлстан ихлас күңелдән сөенеп. Үзе әйләнә тирәсен карап күзәтеп кайтуын дәвам итте. Бер-берсенә терәлеп үк тезелеп киткән һәр хуҗалыкның үз шөгыле икән монда. Булан көтүе чабып йөри, зур җиленле сыерлар басуда иркенгә җибәрелгән. Юлдан ерак түгел генә хуҗасыз бакчалар бар. Хәзер Әчтерхан шикләвеге белән лимон өлгергән вакыт дип әнисен шунда алып барды. Агачта һәр җиргә куелган шикләвекләргә Гөлстан башта гаҗәпләнеп карап торды. Ул гомерендә беренче тапкыр Әчтерхан шикләвеге җыйды. Менә бит Аллаһ Тәгаләнең бирәсе килсә юлыңа чыгарып куя, диде дә Гөлстан, аннары сагаеп, бу бакчаның чынлап та хуҗалары юкмы? Анык беләсеңме? Җиһания аның хуҗаларының күптән үлгән икәнен әйткәч, тынычланып иркен сулап куйды да сап-сары лимоннары асылынган агач янына килде. Сыклануны эштән тотып калып буламысың? Сүзләре теленнән кыш кебек очып чыгып китте. Кызым, гомеремдә бер генә тапкыр да чит илгә барып, агачыннан лимон белән Әчтерхан шикләвеге җыяр идем дип хыялланганым булмады. Әни мәрхүмәнең яратып әйтә торган сүзе, синең кебек тырыш кеше муллыкта яшәргә тиеш дия иде. Аллаһка хисапсыз шөкерләр, күзем күрә, аягым йөри, башым эшли. Әни теләп китергән мул тормыш шушы минем өчен. Әбинең алтын сүзләре күп, үз чыры өчен авылның алдынгы карашлы, югары белемле укытучы булган. Немец телен укыт әле син авыл баласына. Ул елларда институт дипломлы кешеләр бармак белән санарлык кына булган. Кай вакыт нәрсәдер эшләр алдыннан икеләнеп калам. Менә шул чакта кылт итеп әбинең киңәшләре искә төшә дә, ниятләгән эшемне дөрес итеп башкарырга ярдәм итә дип Җиһания Фәтхия әбисен сагынып искә төшерде. Бельгиядә берәр татар кешесе белән очрашмадыңмы соң әле? Ләйләгөл исемле хатын-кыз белән бер бүлмәдә эшлибез. Алар Үзбәкстаннан күченеп килгәннәр монда. Аның күңелендә дә эчке энтузиазм көчле. Парижга бергәләп барыйк дип чакырырмын, диде Җиһания. Менә шуннан китә инде ул, кызым. Баламны ашатыр вакыт җитте. Шушы лимоннар арасына утырып имезеп алыйм. Гөлстан үзе дә аның янәшәсенә утырды. Ана, бала, онык, 3 буын хатын-кыз. Безнең нәселдә гел кызлар гына тугач, фамилияне дәвам итүчебез булмый инде. Синең шул турыда уйлап караганың бармы әни? Гөлстан кызына карап елмаеп куйды. Нәрсә дип әйтсә дөрес җавап булыр икән. Аллаһ Тәгалә кайсы җенесне бирсә дә шуңа риза була торган итеп яратылган дөнья. Сатып ала торган булса, иң кыйммәт әйбер бала булыр иде. Без хатын-кыз булсак та, нык нәсел, җибегән түгел, Аллага шөкер.
Кызмы, малаймы, михырбан шәфкатьле, иман нуры белән кыйынган бала булсын. Әнисенең җавабыннан соң Җиһания бу темага бүтәнчә сүз катмады. Абелия тәмләп чупылдап күкрәк сөтен суырды да изрәп йокыга китте. Сабыйны арбага салып кайту юлына борылдылар. Син яныбызда булганда шундый рәхәт, әни. Гатия белән сез дә монда күченеп килмисезме соң, диде Җиһания әнисенә карап. Кызыннан мондый сүз көтмәгән Гөлстан дөрес ишетәмме дип барган җиреннән туктап калды. Җиһания әнисенең карашыннан син нәрсә сөйлисең, шаярасыңмы дигән сүз укыды. Гомер иткән туган җиреннән аерылып, олы кеше бөтенләйгә чыгып китә алмыйдыр балам. Сезнең янда йөрсәм дә күңелем белән үз йортымда яшим мин. Шушындый җавап бирәсеңне белдем, дип Җиһания күрсенеп куйды. Әнисе белән сеңлесе дә үзләре янында булса, бәлки туган ягын сагыну хисе басылмасмы дип кенә уйлап әйткән сүзе иде. Уңай җавап ишетергә өметләнмәде дә ул. Бары тик әнисенең күңел кылларына кагылып кына аласы килде. Гөлстан сүзне бөтенләй башка темага барып җибәрде. Кызым, сезнең өйгә подвал ремонтларга килгән эшчеләргә су да тәкъдим итәргә ярамаганын һаман да булса күңелем белән кабул итеп бетерә алмыйм. Сездән кайткач, Нәфыйга апаңа сөйләп күрсәткәч, ул да аптырады. Монда эш кагыйдәләре бөтенләй башкача дип әйтәмичә ни. Башкарылачак эшнең күләменнән чыгып, Ален оешма белән башта килешү төзи. Үзебезнең гаилә бюджетыннан эшчеләргә хезмәт хакы түлибез. Әгәр дә ул су эчеп ашап утырса, килешүдәге вакытка сыешмаска мөмкин. Бездә эшләгән артык сәгате өчен акча түләнми ич аларга. Аңлата алдыммы? Аңлата алдың. Менә нинди тәртип. Бездә киресенчә шабашниклар ялласаң, көнне сузалар, хуҗадан артыграк акча сорау өчен. Ярар, кызым, шушы ил законнарын кабул итеп матур гына яшәргә насыйп булсын. Аллаһ Тәгалә уртак бала да бирде. Кияү яхшы күңелле, тырыш кеше, дөнья көтә торган. Хатын кыз өчен көчле ир кешенең ышыгында яшәү үзе олы бәхет ул. Ана белән кызның юл буе сүзләре сүзгә ялганды. Үз башларыннан кичергән шатлыклы һәм киенечле вакыйгаларны искә төшерделәр. 3нче бүлек. Соңгы вакытта Җиһаниядән бер хәбәр дә булмагач, "И Раббым, авырыйлардыр, шалтыратырлар иде" дип борчылды Гөлстан. Ана күңеленең тынычлыгы югалды. Нинди генә ширләр икән инде Ходаем дип арлы-бирле бәргәләнде, кулыннан эш төште. Кызлары янына үзе чыгып китәр дәрәҗәгә җиткәч, 2 атнадан соң Җиһания шалтыратты. Кызының тавышын ишеткәч, ана куанычыннан нишләргә белмәде. "Авырыйсыз мәллә, нишләп шалтыратмыйсың? Сезнең өчен борчылып ут йотып яшим. 2 атна бит", дип ачуланырга кереште. "Әни, зинһар өчен авырыйлардыр, шуңа шалтыратмыйлардыр" дип юрап утыра күрмә. Менә син юрадың, тик тымалдан 1 атна элек авырый башладым. Кызының бу сүзеннән Гөлстан әллә нишләп китте. "Балам", дип җан авазы белән, "үзем шалтырата алмыйм, бер хәбәрегез булмагач нәрсә дип уйларга тиешсең мин? Я әйт. Эшләре күптер, вакытлары юктыр" дип кенә тынычландыр үзеңне. "Синең энергетикаң шундый көчле, син нәрсә теләсәң шул була. Безгә яхшылык кына телә." "Яхшылык кына телим дә бит. Тавышыгызны ишетмәгәч, хәлегезне белмәгәч, башка матур уйлар гына килми шул. Я сөйлә, ничек яшисез? Нинди яңалыкларыгыз бар? Әминәне балалар бакчасына урнаштырмадыңмы? Ясминәнең укулары ничек?" дип Гөлстан сорауларын тезде. "Әминәне яслегә йөртә башладык. Тәрбиячеләренә ияләшеп килә." "Аллага шөкер. Ясминә укуын булдыра, аның чит телләр үзләштерергә сәләте бар. Сиңа шалтыратырга җитешмәүнең тагын бер сәбәбе, Ясминә белән бергәләп татар җәмгыяте төзү эше белән шөгыльләнә башладык. Социаль челтәрләр аша Бельгия шәһәрләре буйлап таралган милләттәшләребезне эзлибез. Исеме яки фамилиясе татар булган кешеләргә хат язабыз. 1 атна эчендә 50 кеше таптык. Киләсе шимбә көнгә шәһәр уртасындагы кафега чакырып, газетага белдерү бирдем. Менә шуннан күрәбез, ничә кеше килер, ничәсе татар телендә сөйләшә белер." Гөлстанның сөенеченнән бит урталары алма кебек кызарып чыкты. Ул кызына әйтер өчен изге сүз эзләде. "Әгәр булдырам дип уйлыйсың икән, булдырасың. Әгәр юк дип уйласаң, булмый. Син мөгаллимнәр нәселеннән, данлы үткәнебезне дә бөтен дөньяга күрсәтә белүчеләр кирәк бит, кызым. Милләттәшләребезгә бер-беребезне аңламасак, безне кем аңлар? Бер-беребезне якламасак, кем безне якласын дип әйт. Кем дә кем туган теленең сафлыгы өчен җан атып йөри, аңа җәннәт ишекләре ачык булыр" дигән хәдистә укыганым бар. Үзем дә сөйләргә сүзләремне әзерләп куйдым. Синекен дә әйтермен. Ничәсе татарча беләдер. Русча сөйләшеп утыра торган булсак, татар җәмгыяте була алмый инде ул.
Яхшы яза торган авторларны укып, дөрес сөйләшергә өйрәник диген. Татарча китаплар укып кызыксындырып җибәр үзләрен. Бу көннәрдә үзем дә татарча сүз байлыгымны арттыру өчен китап укыйм әле. Әлбәттә, төрле юллар аша өйрәтергә тырышырбыз. Иң мөһиме, ниятебез көчле, күңелебез изге юлда. Безне аңлаучылар табылыр дип ышанам. Әйе, балам, күңелең дә, ниятең дә изге, Аллаһ Тәгалә ярдәмен саглар. Амин. Синең теләгең гел кабул була, әни. Узган ел бакчада син утыртып киткән кабаклар шундый зур һәм күп булып үстеләр. Көн сайын кабак ризыгы пешерәбез. Алин сиңа рәхмәт әйтергә кушты һәм яңадан безгә килгәч, күрше Европа илләренә сәяхәт итәргә алып барам диде сине. Уйлыйтыр, башта кайсы илне күрәсең килә? Дөрес аңладыммы икән дип Гөлстан, кияүне кая алып барам дип әйтте дисең, дип кабатлап сорады. Безнең күрше илләр Франция, Германия, Голландия. Гөлстанның күңеле күкнең 7нче катына күтәрелде. Кызының тавышын ишетү үзе бер бәхет булса, кияүнең яңа планнар корып торуы тагын бер бәхет дип куанды. Ананың сөенече тавышына да чыкты, дулкынлана башлады. Аллаһ Раббыбыз гомерне генә бирсен, кызым, килермен. Бер яңалыгыбыз бар бит әле. Гатияне кияүгә сорап килделәр. Санаторийда танышкан егеткәме? Сиңа кем әйтте әле дип гаҗәпләнеп сорады әнисе. Ясминәгә үзе әйткән булган бер егет белән танышканын. Бер-берсен елдан артык беләләр алар. Кыз бала кияүгә чыгып үз бәхетен сынап карарга тиеш. Никахы кайчан була? Киләсе җомгага, Алла буйырса. Хәерле эш булсын. Әти әнисе бармы? Булачак кияү белән бер йортта яшиләр. Шушы урында телефон өзелде. Җиһания белән Ясминә татарлар җыелачак кафега иртәрәк барды. Өйдән үзләре белән алып килгән самавырга су тутырып кайнатырга куйды. Күзләрен ишектән алмыйча, кунаклар көткән кебек эчке дулкынлану хисе кичерделәр. Әнә, аның татарлары. Берсеннән берсе нурлы йөзле 3 хатын-кыз туп-туры алар янына килеп, "Исәнмесез, Җиһания?" дип күрешергә 2 кулларын суздылар. Без Розалия апаң, Рәйсә апаң, Нурания. Милләттәшләренең саф татарча исәнләшкәнен ишеткәч, Җиһаниянең сулышы киңәеп китте. Куанычыннан күзеннән бер бөртек яше дә тәгәрәп төште. Бельгиягә кайсы яклардан килеп урнаштыгыз, апалар? Дип сорады өстәл янына килеп утыргач. Өчесенең дә кисәк йөзләре үзгәреп алды. Ялгыш сорау бирмәде ишинде. Туган җирсез кеше булмый дип башкачарак итеп кабатлады. Нәсел җепләрегез кайсы авылларга барып тоташа? Туганнарыгыз белән аралашып яшисезме? Алар җавап биреп өлгергәнче самавырлы өстәл янына бер юлы 3 ир кеше, 7 хатын-кыз килде. Татарлар иң күп яши торган Ильеш шәһәреннән, милләттәшләребез белән очрашырга дип бик куанып килдек, диделәр алар. Җиһания аларның һәрберсе белән күрешеп, исемнәрен сорап танышып чыкты. Бер сәгать эчендә кафега 20дән артык татар җыйналды. Татар җәмгыяте төзүнең тәртибе, законнары белән танышырга баргач, аңа рәсми төстә теркәлү өчен 20 кеше җитә дип аңлатканнар иде. Ул сүзен шуннан башлады. Әгәр дә сез Бельгия җирендә татар милләтен, үзебезнең мәдәниятебезне танытырга теләсәгез, без татарлар җәмгыяте төзибез. Барыгыз да хуплыймы? Һәммәсе кулларын күтәрделәр. Рәхмәт. Бер-беребезне аңламасак, безне кем аңлар? Бер-беребезне якламасак, кем безне якласын? Бердәм булып яшәсәк, башка милләт вәкилләре алдында татарларның маркасын күтәрәбез. Җәмгыятебез булгач, безнең милләтебез турында король дә беләчәк. Шулай бит, туганнарым, дип ак тешләрен җимелдәтеп елмайды. Әлбәттә, Җиһания ханым, лидерыбыз үзегез булсагыз, диде өлкәнрәк яшьтәге Нәҗип саф татарча. Мин генә түгел, барыбыз да үз вазифабызны үтәгәндә лидерлар булырбыз, дип җавап кайтарды аңа Җиһания. 40 яшьләр тирәсендәге мөлаим йөзле Римма ханым русча сүзләр белән татарчаны бутап, татарча сөйләшәсе килә, тик сүзләрне бер-берсенә бәйләп әйтеп бетереп булмый. Сез ничек матур итеп сөйләшәсез? Авылда яшәгән вакытларым искә төште. 8 яшемдә идем, гаиләбез белән Ташкентка күченеп килгәндә. Аннан монда күчендек. Менә шулай дөнья буйлап күченеп йөри-йөри телебез дә онытылды. Яхшы яза торган татар авторларының китапларын укып, дөрес сөйләшергә өйрәнергә мөмкин. Үзем дә сүз байлыгымны арттыру өчен татарча әдәби әсәрләр укыйм. Сез дә татарча китаплар укыгыз. Онытылган сүзләрегез бик тиз искә төшәчәк. Фламанд телен 0дән башлап өйрәндек бит әле. Ирләребез белән сөйләшергә кирәк булгач. Җиһаниянең сүзен барысы да хуплап алды. Йөзеннән якты нур сирпелеп торган Розалия ханым тыныч кына итеп: "Милләттәшләрем, һәр кешедә кояш бар. Күңелеңне яктыртырга ирек кенә бирергә кирәк.
Ана телен өйрәнү өчен көчле ният белән үз-үзеңә әмер бирүдә җитә. Мин дә туган авылымнан 20 яшымда чыгып киткән кеше. 70 яшемә кадәр Кавказда яшәдем. Үз телемне онытмас өчен көн сайын җырлыйм, китап укыйм. Кайберләрен 10 тапкыр укыганмындыр. Җиһания сеңлем, сез Казаннан дидегез ич. Безгә татарча әдәби китаплар алып килегез әле. Безгә яхшы тәкъдимнәр кирәк хәзер. Беренчесе китап булды. Татарларның уртак әнисе сез булырсыз, Розалия апа. Безгә бер гаилә булып яшәр өчен сезнең кебек зур тормыш тәҗрибәсе туплаган өлкән буын кешеләре бик тә кирәк. Кавказда яшәгәндә татар җәмгыяте төзүдә үзем башлап йөргән идем. Бу өлкәдә тәҗрибә бар. Тормыш үзе өйрәтә ул. Кемне кайда куясын, эшне кайдан башларга кирәклеген. Розалиянең фикере Җиһаниянең күңеленә якты дулкын кебек тәэсир итте. Туганнар, җәмгыятьнең эшен планлаштырырга һәм җаваплы кешеләр билгеләргә кирәк. Сеңлем, дип туктатты аны Нәҗип. Хатын-кызлар үзегез бергәләп уйлашыгыз. Без ирләр сез чакырган урынга килербез. Беренче тапкыр күрешеп кенә кемгә нинди вазифа тапшырасын белеп бетереп булмый. Татарлар бердәм халык. Нәрсә уйласак шуны башкарырбыз, Алла боерса. Кадерле татарларым, 26 февраль Казанның данлыклы ашсу остасы Юныс Әхмәтҗановның туган көне хөрмәтенә бөтен дөнья татар ашлары көне дип игълан ителде. Шушы көнне кич белән милли ашларыбызны пешереп кафеда җыйналык һәм фламанд хатын-кызларын кунакка чакырыйк, диде Җиһания. Тәҗрибә уртаклашабыз дип аның тәкъдимен барысы да хуплады. Җиһания барысына да самавырдан чәй ясады. Табын янында татар ашларын искә төшерделәр. Белгиялеләргә тәкъдим ителәчәк камыр ризыклары, чараны ничек оештыруның планын кырдылар. Европа халкыннан татарлар кайсы яклары белән аерыла, дип сорау бирде Нәҗип. Ләйләгөл ике дә уйлап тормыйча, чәй эчәргә яратуыбыз белән диде. Ул үзенең җавабын дәлилләп тә күрсәтте. Европаның төп халкы чәйне бик сирәк кенә эчә. Алар чиста суны кулай күрә. Алин мине су эчәргә күнектерергә тырышып карый. Чәйгә караганда файдалырак дип аңлата да, тик организмым сөтле куе кайнар чәй сорый дип Җиһания барысына да яңадан бер стакан чәй ясады. Кафедан соң Ясминәне Ланс килеп алды. Җиһанияне Розалия үзләренә кунакка чакырды. Йорты да якында гына икәнен әйткәч, каршы килмәде. Алар уртак телне тиз тапты. Бер-берсенә күптәнге дуслар кебек ачылып киттеләр.